Эфирда Татарстанның көньяк-көнчыгыш хәбәрләре, студияда Резида Шамсуллина. Исәнмесез, бүгенге программада. Алар эшләрендә төрле укыту методикалары кулланалар, ләкин аларны бер нәрсә берләштерә: тәрбиягә авыр бирелүче яшүсмерләр белән эшләү. Әлмәттә иң яхшы җәмәгать тәрбиячесе конкурсының зона этабы үтте. Катлаулы трасса һәм дистәләгән элементлар, Әлмәттә пилотсыз аппаратлар белән идарә итү буенча турнир узды, анда 30-дан артык кеше катнашты. Җылы көннәр башлану белән янгын чыгу очраклары артты. Су-2 микрорайонда бу сирәк күренеш түгел. Шәһәрнең бу өлешендә уен һәм спорт майданчыклары урынына куаклар үсә һәм җимерелгән корылмалар утыра. Үз шәһәрләрендә сайлап алу узган 12 педагог Әлмәттә иң яхшы җәмәгать тәрбиячесе конкурсының зона этабында җыелды. Катнашучылар көньяк-көнчыгышның төрле шәһәрләреннән килделәр. Алар эшләрендә төрле укыту методикалары кулланалар, ләкин аларны бер нәрсә берләштерә: тәрбиягә авыр бирелүче яшүсмерләр белән эшләү. Укытучылар, хокук саклаучылар, хәрби гамәли дисциплиналар түгәрәкләре җитәкчеләре, социаль хезмәткәрләр һәм тренерлар Әлмәттә иң яхшы җәмәгать тәрбиячесе конкурсының зона этабына җыелдылар. Лилия Паншина конкурста гына түгел, җәмәгать тәрбиячесе сыйфатында да дебют ясый. Узган елның декабрендә аның карамагына хокук бозган 9-нчы сыйныф укучысы килә. Моңа кадәр Лилия Әлмәт урманчылыгында эшли, урманнарны, ә хәзер үсеп килүче буынны гаепләнүчеләр эскәмиясеннән коткара. Яңа өлкәдә дә, яңа ролендә дә җиңел булмавын таный, бигрәк тә беренче вакытларда. Сначала было немножко с ним сложно. Башта аның белән элемтәгә керү бераз кыен иде, ләкин хәзер ул ачылды. Мин аның белән ярты ел эшлим һәм эш дәвам итә. Барысы да уңышлы булыр дип өметләнәм. Барлык катнашучылар да үз проектларын тәкъдир иткәннән соң жюри иң яхшы эшлекне билгеләде. Алар лаеклы бүләкләр алдылар. Әлмәттә пилотсыз аппаратлар белән идарә итү буенча турнир узды. Анда 30-дан артык кеше катнашты. Катнашучыларның мөмкинлекләрен тигезләү өчен оештыручылар аппаратларның иң җиңел классын сайлыйлар һәм операторлар өчен кызыклы трасса әзерлиләр. Ярышлар сугыш хәрәкәтләре ветераны һәм сугышчан туганлыкның элеккеге җитәкчесе Геннадий Денисов истәлегенә багышлана. Пилотсыз аппаратлар операторларының полигонны шоферларныкына охшаган, хәтта үз эстакадасы һәм гаражы да бар. Әлеге трассаны алдагы ярышларның берсеннән, Агрокубогыннан алдылар. Юсупов, имя? Кванториум педагогы Ринат Җиһаншин пилотсыз системаларны 2016 елда беренче квадрокоптер сатып алып үзләштерә башлый. Аннары үзенең дроннарын конструкцияләү белән шөгыльләнә. Самолет тибындагы коптер җыя. Аэроквантумга Ринат робототехника юнәлешеннән күчә. Ул ярышларның баш хөкемдары һәм шулай катнашучылар өчен турнир кагыйдәләрен булдырган. За выполнение каждого элемента даются баллы, но если ты повторно пролетаешь над этим элементом, Һәр элементны үтәгән өчен баллар бирелә, ләкин бу элемент өстеннән кабат очып китсәң, аны яңадан үтәргә кирәк. Үтәмәсәң -2 балл. Ярышлар 10 кешедән торган 3 бүлектә узды. Бу чара Геннадий Денисов истәлегенә багышланган. Узган атна ахырында тагын 2 вакыйга, торналар, вокалистлар конкурсы һәм бокс буенча турнир узды. Оештыручылар киләчәктә алар традицион булырлар һәм Әлмәт шикләреннән чыгып китәрләр дип өметләнә. Җылы көннәр башлану белән янгын чыгу очраклары артты. Су-2 микрорайонда яшәүчеләр йортларның берсенең ишек алдында янгын чыгу турында хәбәр иттеләр. Шәһәрнең бу өлешенә уңайлы шәһәр мөхите әлегә барып җитмәгән. Уен һәм спорт майданчыклары урынына биредә куаклар үсә һәм җимерелгән корылмалар утыра. Ну, как обычно, здесь вон свалку строили. Сарай снесли. Артур Габитов Су-2 микрорайонда 13 ел яши һәм янгын очраклары монда сирәк түгел ди. Бу микрорайонның гомуми каралмавы нәтиҗәсе дип саный ул. Ә микрорайонның өлкән буыны турыдан-туры әлеге вакыйгаларны гомуми төзексезлек белән бәйләми, әмма спорт һәм уен майданчыкларының булмавына аерым игътибар бирәләр. На это жители, соответственно, жалуются. Монда яшәүчеләр шуңа зарлана. Мин дә алар рәтендә балаларга уйнарга, йөрергә урын юк. Бездә мондый җиһазландырылган майданчыклар аз. Су-2 микрорайонына да уңайлы шәһәр мөхите килер дип өметләнә биредә яшәүчеләр.
Шәһәр стадионында 500-ден артык катнашучы жеңіл атлетика бәйрәменә җыелды. Монда оранжевый забег узды. Хәвәскәр спортчыларга яңгыр да комау шауламады. Мәктәп укучылары, студентлар, предприятие һәм учреждение хезмәткәрләре, кечкенә балалар йөгереше, өлкән яшьтәгеләр, гаилә йөгереше һәм супергеройлар. Атлетлар 7 номинациядә кем тизрәк һәм көчлерәк икәнен ачыкладылар. Төп бүләк ноутбук соңгы категорияда чыгыш ясаган катнашучыга эләкте. Ә тамашачыларның күңелен иҗади коллективлар күрде. Движуха на территории нашего городского стадиона, семейных развлекух много. Настоящий праздник спорта. Республиканың 9 районынан 16 команда Бөгелмәдә ожаганның зона этабында җыелды. Беренчеләр хәрәкәте активистлары киртәләр полосасын узуда, софта йөрүдә, спорт һәм хәрби әзерлектә ярыштылар. Радиация, химик, биологик саклау чаралары һәм беренче медицина ярдәме күрсәтү нигезләрен үттеләр. Ә интеллектуаль биремнәр яратучылар теоретик блокта балларын кире кайтара алдылар. Ожаганың муниципаль этабы апрель уртасында Әлмәттә узды. Ул вакытта 16-нчы мәктәптә 16 команда җыелды. Җиңүчеләрдән 2 җыелма команда тупланды. Алар зона этабына киттеләр. Беренчеләре инде 3-нче урынны алды, ә тиздән финалга 2-нче кешеләр командасы да киләчәк. Лениногорскида ЮХИДИ хезмәткәрләре машина йөртүчеләргә парковка кагыйдәләрен искә төшерделәр. Транспорт чараларын җәяүлеләр үтү урыннарында ничек куярга кирәклеге турында юл хәрәкәте кагыйдәләрендә язылган. Ләкин бу пунктларны барысы да үтәми. Күптән түгел Лениногорскиларда социаль челтәрләрдә дистәләгән кешеләр дә бу хукук бузуның куркыныч икәнлеген үз күзләре белән күрделәр. Апрель уртасында машиналар белән капланган зебрада бер хатын-кызны бәрдерәләр. Транспорт чарасын җәяүлеләр үтүе янында куярга ярамый, чөнки ул юл хәрәкәтенең башка катнашучыларына комау шаулый. Ләкин кайберәүләр бу кагыйдәне санга сукмый. Автоинспекторлар бу хукук бузуның куркыныч булуы һәм машина йөртүчегә нинди җәза янавы турында сөйләделәр. Җәяүлеләр үтүе янында парковка һәм тукталыш юл хәрәкәте кагыйдәләре буенча тыела. Моның сәбәпләре бар. Беренчедән, машина җәяүлегә юлны томалый һәм аны урап үтәргә туры киләчәк. Икенчедән, транспорт чарасы башка шоферга күзәтүне каплый һәм ул юлдагы кешене күрмәячәк. Әгәр дә машина йөртүче туктый алмаса, бу юл һәлакәте белән тәмамланырга мөмкин. Мондый юл транспорт һәлакәте 12 апрельдә Гагарин урамында була. Дәүләт автоинспекторлары мәгълүматлары буенча өлкән яшьтәге хатын-кыз велосипедтан төшмичә җәяүлеләр кичүеннән чыга. 45 яшьлек машина йөртүче күзәтү капланган булганлыктан вакытында туктарга өлгерми. 75 яшьлек пенсионер хатын алган тән җәрәхәтләреннән вафат була. По правилам разрешено останавливаться на дистанции не менее 5 метров перед разметкой по ходу движения. Отметить нужно, что от края перехода или знака ближе остановка запрещена, а стоянка тем более будет незаконной. Шулай ук машиналарны җәяүлеләр үтүендә калдыру тыела. Югарыда санап үткән кагыйдәләрне үтәмәгән өчен машина йөртүчеләргә 1000 сум күләмендә административ штраф һәм автомобильне штраф стоянкага эвакуацияләү яный. Тагы да күбрәк яңалыклар һәм тапшырулар белән безнең сайтта таныша аласыз. Без социаль челтәрләрдә дә бар, хәбәрләр юллагыз. Бүгенгә менә шулар. Мин сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз.